Тапшыруның алдағы кытлау сәламен без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы гомер тантанасын хөрмәтле милләттәшебез Аделшин Наил Нариман улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Тәнзилә Бахитовна, әтисе Нариман Исхакович, тормыш иптәше Гөлсинә Камиловна, кызы Гөлназ, кияве Рамил, оныклары Айдар, Алсу, Булат, сеңлесе Галия Наримановна, тормыш иптәше Ирфан Дәүлетшевич, уллары Азат, кызлары Эльнара, оныклары Ләйлә, Динә, кайнанасы Рәшидә Абдрахмановна һәм Равил абысы, кода-кодагые һәм барча туганнары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле улыбыз, күз нурым, Алланың рәхмәте белән тагын бер ел узып синең туган көнең җитте. Бу көн минем өчен аеруча шатлыклы. Чөнки нәкъ бүген безне бәхетле итеп син туган идең. Сәгать уклары сугып гомер акты. Син ир булып җитешеп, үз гаиләңне кырдың. Мине бәхетле итеп оныклар бүләк иттең. Мин бик бәхетле улым. Синнән риза булып яшәп, Алладан сиңа тик саулык сорыйм. Бар теләгән морадыңа ирешеп гомер итсә идең сөеклебез. Рәхмәт сиңа, татлы балам. Бергә тату яшибез. Һәр көн ишек ачып хәлемне сорыйсың. Туган көнең белән котлап, саулык, бәхет телибез. Сез дә шулай балаларның изгелеген күрегез. Бүген минем өчен иң кадерле, иң якын һәм иң газиз булган кешем, сөекле тормыш иптәшем, Наилемнең туган көне. Бүгенге көндә мин сиңа җир шарының бар изгелеген телисем килә. Без гел бергә шушы озын гомер юлы буйлап атлыйбыз. Һәм минем теләгем бер әлеге юл өзелмәсен иде. Син минем өчен җир шарында иң яраткан кешем, балабыз өчен иң кадерле әти. Син гаиләбезнең терәге, тотрыгы, гадел башлыгы. Мин көн сайын язмышыма сине миңа бүләк иткәненә рәхмәт укыйм. Мин сине бик яратам һәм гаиләбезнең хакын хаклап яшим. Без бергә булсак, мине бернинди авырлыклар да куркытмаячак. Бик озак бергә яшибез. Мин сине һаман сөям. Синең хакта гына уйлап, кадерлем, янам, көям. Беренче көнемнән алып укыйм рәхмәт Аллага. Шундый матур мәхәббәттә, матур балам туганга. Бер караштан аңлыйсың син, хөрмәтеңдә тотасың. Хатыным диеп эзелеп шын күңелдән яратасың. Яшиек шулай алда да, булыйк бергә-бергә. Аерылмасын кулларыбыз, бердәм булыйк гомергә. Газиз әтиебез, яраткан бабакаебыз. Дип дәвам итәләр әлеге хатны ерак Питердан кызыгыз Гөлназ, киявегез Рамил, 3 татлы оныкларыгыз белән. Шын күңелдән без дә сине матур туган көнең белән котлыйсыбыз килә. Адәм балалары ата-ананы тигез хөрмәт итсәләр дә, нишләптер ир-атларга әзрәк җылы сүзләр әйтәләр. Ә бит әткәйләр дә шундый ук мәхәббәт сүзләре ишетергә телиләрдер. Бел яратканыбыз, сине без шиксез диңгездәй тирән, олы таулардай биек мәхәббәт белән сөябез. Син безнең бар эшебездә дә үрнәк өлгебез, виждан көзгебез, алдагы юлыбызда атлар өчен маягыбыз. Аллаһы Тәгалә әнкәй белән сезне озак еллар тигезлектә, мәхәббәттә яшәтсен. Бел, бала аныкларың соңгы сулышларына кадәр синең исемеңне яклап чыгып, йөзеңә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Әткәй дигән газиз кешебезгә эзләдек изге теләкләр. Без беләбез, көтеп ятмый бит ул балалардан кыйммәт бүләкләр. Иң олысы аның өчен хөрмәт, җылы сүзләр безнең күңелдән. Бер кайчан да назлы кояш нуры югалмасын синең күңелдән. Бала аныкларың нык яратып, бәйрәмеңә хатлар язалар. Синең хөрмәтеңә шын йөрәктән матур җыр бүләккә салалар. Кадерле Наил Нариманович, ихластан сезне без дә туган көнегез белән котлыйбыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Якын итеп килгән күпме
Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә киң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә киң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканы.